Бүгінгі күнде біз 3 том әзірледік. Ол шулай форма бойынша бірінші. ЮНЕСКО исемлегенә дәгъва кылу өчен 3 том документ әзерләгәннәр. Монда кирәкле номинацияны тасвирлау, обсерваторияның фото һәм сызымнары, объектның планнары. Хәзер алар инглиз теленә тәрҗемә ителә. Бұл томлар әзірленді. Хәзер Ментимир Шарипович подписи белән хат әзерләнә. Комиссия, шул ЮНЕСКО комиссиясы Российской Федерации һәм Парижга җибәрергә тиеш. Уникальное здание 1901 года. Здесь располагаются уникальные телескопы. Бормалы тимирдән ясалган йортлар, 19-нчы гасыр телескоплары, акбур белән агартылган диварлар, агач тәрәзәләр. Алар 120 ел элек обсерватория ачылгандагы кебек сакланган. И вот на это грандиозное событие был приглашен весь казанский бомонд. Моңарчы ишек тәрәзәләрне буяп торганнар. Хәзер капиталь ремонт кирәк. Бу ЮНЕСКО исемлегенә керергә кирәк булганнан гына түгел. Обсерваториягә ел сайын 40 мең кеше килә. Все приходит. Бар нәрсә искерә, төзекләндерү таләп итә башлый. Мондагы биналарга бигрәк тә тышкы ремонт кирәк. Акчага килгәндә КФУ үзе генә бу эшне башкарып чыга алмый, безгә финанс ярдәм таләп ителә. Бу да обсерваторияның уникаль объекты. Монда 2 бөек астроном Василий Энгельгард һәм Дмитрий Дубяга җирләнгән. Бу бинада төзекләндерүне таләп итә. Мы же должны понимать, даже кто будет выполнять эти работы. Бүген махсус киңәшмәдә обсерваторияны ЮНЕСКО белгечләренә күрсәтергә әзерлек турында сөйләштеләр. Киләсе елның июнендә ЮНЕСКОның 45-нче сессиясе Казанда узачак. Кунаклар обсерваториягә дә киләчәк. Я не сомневаюсь нисколько. Бу эшне башкарып чыгачагыбызда шигем юк. Төрле тармак җитәкчеләре җиң сызганып кереште. Әлбәттә, Яшелүзән районы хакимияте алдында да бурычлар күп. Без дигәнчә килеп чыкса, Яшелүзән территориясендә 2 бөтендөнья мәдәни мирасы объекты булачак. Татьяна Ларионова 30 сентябрьгә кадәр документлар ЮНЕСКОга җибәрелергә тиеш, 10 октябрьгә кадәр төзекләндерү эшләре буенча смета әзерләргә кушты. Обсерваториядә көндәлек эш дәвам итә. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.